Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Йоршолда проспектларда яки дублер юлларда калдырылган автомобильләрне эвакуациялиләр. Автомобильчеләргә эвакуация өчен күпме түләргә туры киләчәк. Юбилей елында 400-нче сабый Йоршолда 2026 ел башыннан 400-нче бала якты дөньяга килде. Йоршолда Мәскәүдәге кебек камералар кулланып штрафлар системасын кертергә планлаштыралар. Башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов сүзләренчә, яңалыклар юл кырыйларында туктап калган зур йөк машиналарына каршы көрәштә ярдәм итәргә тиеш. Город улицы чистит. Чистят, работа идет. Но вместе с тем, вот к вам и к начальнику, исполняющему начальнику УВД, транспорт, фуры стоят, самосвалы стоят, автобусы стоят, мешают они работе. Как с этим быть? Фәрит Салахов билгеләп үткәнчә, шәһәр транспорт чараларының милекчеләрен вакытында табу һәм автомобильләрне алуларын сорау өчен Эчке эшләр идарәсе һәм барлык район бүлекләре белән хезмәттәшлек итә. Мы ведем и с ЦАФАПом, это подразделение РГУ-БДД, которое занимается именно автоматизацией процессов наложения штрафов. Пока их камеры для этого у них нет такой функции, но мы договорились, что будет с учетом установки будет учитываться вот этот вопрос заезда грузовых автомобилей. Кар күп яуганда юлларга 200 берәмлек техника чыгам. Шуларның 130-га якыны автомобиль юллары предприятиесенә карый, калганнары читтән җәлеп ителә. Юл буенда кышлап булмаячак. Йоршолда проспектларда яки дублер юлларда калдырылган автомобильләрне эвакуациялиләр. Мәрәкәс Ор-Ягы микрорайондагы Фоменко проспектыннан 8-нче комплекс тирәсендәге Муса Җәлил проспекты дублер юлыннан машиналар алынган инде. Бу транспорт чаралары кар чистарту эшләренә камачаулый. Автомобильчеләргә эвакуация өчен күпме түләргә туры киләчәк, кисәтүләрне бетерү өчен күпме вакыт бирелә. Сорауларга җаваплар алдагы минутларда яңгырар. Мы видим, что автомобиль «Газель» стоит уже не первый день. К сожалению, на наши требования владелец не отреагировал. Әтәләп бер генә була транспортны дублер юлдан алу. Комсомол районы администрациясе башлыгы сүзләренчә, моның өчен хуҗага 3 көн вакыт биргәннәр. Шул вакыт узгач машина эвакуациялиләр. Көн сайын хезмәткәрләр урамнарны һәм проспектларны мониторинглый, автомобильләрне ачыклый. Башта хуҗаларга таләпләр язалар. Цель у нас на самом деле не эвакуировать, а попросить путем выдачи такого документа, попросить владельца: убери, пожалуйста, машину для того, чтобы мы здесь просто почистили. Потом даже, если это дублер, обратно поставь. Цель такая – почистить дорогу. Алина Рахмаджанов сүзләренә караганда, предприятие һәр көн автомобиль юлларын җыештыруга 130 берәмлектән артык техника чыгара. Кар күп яуган вакытта бу сон 200-гә җитә. Проспект кырыйларында яки полосаларда тукталган машиналар махсус техника өчен киртәгә әверелә. Шулай итеп, йөк «Газелен» эвакуацияләү машина хуҗасына 25 мең сумга төшәчәк. Шулай ук аңа штраф стоянка өчен дә түләргә туры киләчәк. Хочу обратиться к нашим жителям с огромнейшей просьбой, особенно в зимний период, пожалуйста, не оставляйте свои машины на наших улицах, проспектах, для того, чтобы наше предприятие автомобильных дорог качественно обслуживало наши дороги. Узган атнада кар чистарту эшләренә комачаулаучы транспортны алу таләбе 12 машина хуҗасына бирелә. Аларның 10-сы машиналарны мустакыйль күчергән, 2 автомобильне эвакуацияләргә туры килгән. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Россия оборона министрлыгыннан мактау билгесе бүген аппарат киңәшмәсе барышында 26-нчы гимназия директоры Андрей Сальниковны бүләкләделәр. Аңа бүләкне шәһәр мэры Наил Махдиев тапшырды. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, педагог эштән соң Римдизель предприятиесендә хезмәт куйганын беркемгә дә әйтмәгән. Тулырак алдагы минутларда. Андрей Сальниковны күпләр шоуның иң көчле мәгариф учреждениеләренең берсе 26-нчы гимназия директоры итеп белә. Ачыкланганча, ул берничә ел дәвамында эшеннән соң Римдизельдә хезмәт куйган, хәрби техника җыйган. Бу вакытта бүген генә билгеле булды. Мы об этом бы и не знали, он об этом
не афишировал, никому не говорил. Но появился приказ начальника, руководителя автобронетанкового управления, сокращенно ГАПТУ, Министерства обороны Российской Федерации, о поощрении Сальникова Андрея ведомственной наградой за его добросовестный труд. Россия обороны министрлыгынан бүлекне Андрей Сальниковка мэрияда топшырдылар. Бурим дизель предприятиясы жетекчиси үтүнүшү боюнча эшлене. Ол шәһәр үз геройларын билсин өчен бүлекне халык алдында топшыруларын сураган. За значительный вклад в обеспечение развития автомобильной техники, организацию и проведение научно-исследовательских и опытно-конструкторских работ, знаком отличия Министерства обороны Российской Федерации за создание автомобильной техники награжден Сальников Андрей Львович. Патриоты не только на линии боевого соприкосновения, и все, кто там воюет, безусловно, каждый из них истинный патриот нашего Отечества. Но и патриот есть в тылу здесь, который своим трудом не только на основном рабочем месте, но и там, где можно помочь армии. Шолы мэрин Магдыев Андрей Сальниковка мактау сүзләр җиткерде. Аның адымы гражданлык позициясын һәм патриотизм турында сөйли дип ассызыклады шәһәр башлыгы. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Юбилей елында 400-нче сабый туды. Шалда 2026 ел башынан 400-нче бала якты дөньяга килде. Ул Бәдриевлар гаиләсен тулыландырды. Алар өчен ул 4-нче сабый. Малайга Илфат исеме кушканнар. Яшь гаиләне котларга туганнары, шулай ук шәһәр мэры Ноэль Магдыев һәм Республика Дәүләт Советы депутатлары килде. Безнең төшерү төркеме дә читтә калмады. Бәдриевлар тагын бер кешегә артты. Сабыйга Илфат исемен биргәннәр. Яшь әти сүзләренчә, ул һәм аның хатыны да күп балалы гаиләләрдән. Шуңа күрә чираттагы нәселне дәвам итүче тууга алар чиксез шат. Хәзер парның 2 кызы һәм 2 улы бар. Чын күңелдән балаларны яратабыз. Бу безнең өчен бит зур бәхет. Яшь гаиләне котларга туганнары, дуслары, шулай ук әби-бабайлары да килгән. Фәридә һәм Ирек Бадриевлар өчен бу эшләтә бәйрәм. Алар өчен Илфат 9-нчы онук, моннан тыш онуклары Чаллы шәһәренә 400 ел һәм 1-нче КАМАЗ машинасы чыгуга 50 ел тулган елда дөньяга килде. Алар үзләре дә инде күп еллар автогигантта хезмәт куя. Бик шат, сәламәт, сау булсыннар. Оныкларга бик шат, безнең тугызау бик шат, Аллага шөкер. Төпчек кызыбызның семьясында 4-нче бала туу белән чын күңелдән шатбыз. Бу безнең 8-нче сыйныф, үзебезнең 3 бала. Алхамдулилlah, шөкер, сау сәламәт булсыннар, тигезлектә үстерсеннәр. Барлыга тиенләргә дә шуны телибез. Тантаналы чарага шәһәр мэры Ноэль Магдыев та килде. Ул бүләкләр тапшырды һәм вакыт капсулында теләкләр калдырды. Илфат аны 18 яшы тулгач ачачак. Бадриевлар гаиләсен Татарстан Дәүләт Советы депутатлары да котлады. Бәхетле булыгыз, матур иттереп яшәгез, бергезне-бергез яратыгыз, хөрмәт итегез. Аллага шөкер, матур иттереп бергә яшәргә, эшләргә. Әни кеше Алмазия Бадредиева бәхет яшьләрен тыя алмый. Аларның шатлыкларын уртаклашырга килгән һәр кемгә рәхмәт белдерде. Безгә бик бәләкәй туу тагын да зур безгә якынлатты безнең гаиләне, балаларны да. Biz bik şat olabilirse, selamet buluk, ayakta bastırabız. Юбилей тантанасы шәһәр өчен якты вакыйга булды. Ул гаилә кыйммәтләрен, мәхәббәт һәм тормышның дәвам итүен тагын бер кат искә төшерде. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Тяжело было слышать, особенно... Алло. Бабушка, привет. Как я рад тебя слышать. Вот теперь все хорошо. Слуховые аппараты «Вслышу-вижу» со скидкой 12% до 15 февраля. Батырлар Чаллыга килә. Герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган көрәш турнирына рәхим итегез. Бәйге Боз сараенда 13 һәм 14 февральдә сәгать 9-да башлана. Керү ирекле, яшь чикләве юк. С 14 февраля по 29 марта цирк «Максимус» представляет уникальное шоу «Белые тигры», «Огненный человек», зрелищное мотошоу и лучшие артисты.